Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 14 сентябрь якшәмбе көне Әнкарада 13 сәгатьсез турыдан-тур эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан якшәмбе көнне Дохада оештырылачак министрлар дәрәҗәсендәге хәзерлек җыелышында катнаша. Әлеге җыелыш якшәмбе көнне Катар башкаласында узачак чираттан тыш гарәп ислам саммиты алдыннан уза. Хәзерлек җыелышында Катарның таләбе һәм Төркиянең ислам хезмәттәшлек оешмасының тышкы эшләр министрлары шурасы башлыгы буларак ярдәме белән 9 сентябрьдә Израиль Дохага оештырган һөҗүмнән соң үтәчәк чираттан тыш очрашуда тәкъдим ителәчәк илге карарны сөйләшәчәкләр. Министр Фиданның Төркиянең Катарга теләктәшлеген кабат раславы һәм Израильне тынычлык урнаштыру тырышлыкларын гына түгел, шулай ук Катарның мөстәкыйльлеге һәм җир бөтенлегенә янау тудыруда гаепләве көтелә. Аеруча бу һөҗүмнең геноцид башкаручы Нетаньяху хөкүмәтенең Газиздә утны туктату ниятендә булмавын күрсәтүен ассызыклавы ихтимал. Чыганакларга күрә, Төркия тышкы эшләр министры берничә ил Фәлестинне тану ниятләрен ачыклаган соңгы тәрәккыятләргә игътибарны юнәлтәчәк һәм бу алгарышны Израильгә каршы төгәл чаралар белән хуплау зарурлыгына басым ясыячак. Ил башлары катнашачак чираттан тыш саммитта Израиль 2023 елның 7 октябрендә Газиздә сугыш башлатканнан бүгенгә кадәр оештырылган 3нче уртак гарәп һәм ислам саммиты булачак. Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский берлектәшләрен Трампның чакыруына колак салып, Русия урынына башка партнерлардан нефть алырга һәм санкциялардан тайпылу өчен сәбәп эзләмәскә чакырды. АКШ илбашы Дональд Трамп Америка Кушма Штатларының барлык НАТО әгъзалары бер үк санкцияларны кабул иткән очракта гына аларны күзәтеп барачагын белдерде. Зеленский X платформасында булай дип язды: "Барлык партнерларны санкция кертмәс өчен сәбәп эзләүдән ваз кичәргә чакырам. Авропа, АКШ, G20. Русия нефтен куллануны киметергә кирәк һәм бу катгый рәвештә Русиянең сугышу сәләтен азайтачак. АКШ тотышын күрә алабыз һәм бу тотышны калган партнерларны калдырып, нефтьне Русиядән алучы һәркем күрергә тиеш", дип өстәде ул. Украинадагы сугыш аркасында Русиягә авыр санкцияларны күздә тотучы өлгене тәкъдим иткән америкалы 2 конгресс әгъзасы шимбә көнне белдерү ясап, бу атнада вазифадашларын өлгене федераль хөкүмәт эшчәнлекләрен дәвам иттерүен тәэмин итәчәк, мәҗбүри канунга өстәргә үгетләргә тырышачакларын әйтте. Газидәге Израиль геноцидына каршы меңнәрчә кеше Берлинда чара оештырды. Протестчылар әлеге сугышны туктатуны таләп итте һәм Германияны Израильгә корал җибәрмәскә чакырды. Берлинда 20 меңнән артык кеше Газидәге Израиль геноцидына каршы ярсуларын җиткерү өчен җыелды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Бу күк йөзендә Төркия инновациясе тавышы. Төркиянең саклану сәнәгате хәрби көчен арттыра һәм бу барышта бар дөньяда игътибарны үзенә җәлеп итә. 20 елдан кыска вакытлык Төркиянең саклану тармагы күпчелек чит ил коралларын лицензия буенча җыю белән генә шикләнгән иде һәм еллык экспорт 200 миллион доллардан да ким иде. Бүген Төркия кешесез һава аппаратларын бар дөньяга экспортлый. Үз элемтә яршиннәрен очырта, үз диңгез аппаратларын төзи һәм камилләшкән хәрби очкычларын проектлый. Бу үзгәреш ничек чынга ашты һәм бу тиз үсешнең уенчылары кемнәр соң? Дистәләгән ел буе Төркия чит ил корал импортына зур өлчәмдә бәйле иде. Әлеге үзгәреш аеруча 1970 еллардан бүгенгә кадәр күрелгән эмбарголар һәм экспорт киртәләреннән соң бу бәйлелекне киметү стратегик милли визионыннан туды. Нәтиҗә буларак дөнья сәхнәсендә көндәш булган җирле, һава, җир өсте, диңгез, ракета һәм электрон системалар барлыкка килде. Дөресен әйткәндә, бу стратегия эшкә ярады. Төркия бар дөньяда иң зур корал экспортчылары арасына керде. Эшләнмәләре НАТО һәм Авропа Берлегенә әгъза илләр белән 100дән артык илгә сатыла.
2000-nji yıllar başında Türkiye'nin yıllık saklanu eksportu 200 milyon dollardan kemiydi, lekin bu ekrinne büzgerdi. 2019'da eksport 3 milyard dollardan arttı, şın üsüş de ul vakıtta başladı. 2022 yılda eksport 4,4 milyard dollarga jitdi. Onları 2023'te Türkiye komilleşken kişisiz hava aparatları, smart harbi kirek-yaraklar hem kübelli transport çaralarına bulgan talep yerdeminde 5,5 milyard dollarlık satış bilen yoңa şıraştı. Lekin eng zor artış 2024'te buldu. Tormak 7,2 milyard dollar tiresi eksport boşkarıp bir yılda 30%'ga üstü. Türkiye'nin Sevda Ministri Ömer Bolat uzgan Eylül ayında 2025 yılda eksportның жеңілдік bilen 8 milyar dollardan uzuğun kütülerin jitkirdi. Türkiye örnek il, innovasiya, texnologiya, dronlar, korşı turuşu kişisiz hava aparatları, lazer texnologiyası ülkelerine şınnan da zor investitsiyalar kirtile. Işanıp bulmayı. Şunun için munda kildim deyindi. Şın yürekten selememni jitkirirge, Türkiye'nin bik ışanışlı ham NATO için bik mühim partner buluğunu eytirge edip kildim. İki yoklu derecede ortak harbi künegülerimiz var. NATO tüşemi aslında biz birge iş başkarabız, lekin bu bik ez dedi ol. 2025 Halkara Saklanu Senagati Yermingesinde Belgiya Saklanu Ministri Theo Franken Türkiye bilen kübrek iş başkarıga tilewin eytdi. Türkiye'ni örnek bularak küre ol Saklanu Senagatindagi innovasiya ham texnologiyani maqtadi. Turkey is a role model. They really invest doing Avrupa şitinde Türkiye'nin saklanu sevde portfolyosu tiz arada türlülük kozana. Türkiye kuralların satıp alışlar arasında Birleşken Arap Emirlikleri, Katar hem Pakistan var. Suud Arabistanı da mühim klientka aylanıp bara. Türkiye'nin Afrika'daki barlığı orta Nigeria'ga harbi buralaklar topşırıldı. Bayraktar, kişisiz hava aparatları, küzetü sistemaları, kübelli transport çaraları hem harbi bilim bilen yerdem Niger, Etiyopya, Somali, Burkina Faso hem Togo kibik illerge kursetile. Türkiye bundan soň tropik Afrika'nın en zor 5 kural bilen temin etüşe illerden birisi. Türkiye'nin kural diplomatiyası Asiya hem Tın Okean tübeginde de üse. 2025 Halkara Saklanu Senagati Yerminkesinde Indoneziya Yoңa Kaan isimli harbi uçkuşunun birinci klienti buldu hem kilişuge kul koydu. Hatta Latin Amerika'da Türkiye'nin kural diplomatiyasında urun ala başladı. Braziliya, Salvador hem Bolivya bilen Yoңa Saklanu kilişuleri imzalandı. Işıraklı tügeli bu jirli jitiştirüge yönelgen hem yılına milyard yarım dollardan uzgan tekşirinu hem komilleştiri üzeklerine kirtilgen investitsiyalar bilen yerdem kurgen uzun müddetli strateji neticesi. Türkiye'nin saklanu bazarının 2035 yılga kadar yakınca 59 milyard dollarga jitüve kütüle. Bu tiz üssü şuluk vakitta şitke beylilikni bitirdi. Resmi zatlarga göre Türkiye bundan soň saklanu jitiştirüünün 80%'tan artığın öz mümkünlikleri bilen şınga aşıra. Bunu 2000-nji yıllar başındagı 20%'lık derece bilen çağıştırıp bulmay. Tormakta 3 min yarımdan artık şirket, 90 mindən artık işçi hem 20 milyar dollar yıllık okşa ilenişi bilen 1380'den artık proyekt var. Bu üssü şartında nindi şirketler turasın. Birinci urunda Baykar var, dronlar jitiştire ol. Bayraktar TB2 kişisiz hava aparatları bilen var dünyaga tanılgan. Ukrayna, Liviya, Karabağ hem Suriye'dagi berlişlerde güçlerini ispatladılar. Ukrayna'da bu dron milli karşı turunun simvoluna aylandı. 2023 yıldagına Baykar saklanu tarmağında yakınca 2 milyar dollarlık eksport başkardı hem global dron bazarında liderlikka көтерildi. Baykar şirketi akıncı kişisiz hava aparatın hem reaktif двигательli kişisiz harbi uçkuş Kızıl Almanı komilleştirdi. Şulay ok Baykar 2024 yılının dekabrinde İtalya'nın Piaggio Aerospace şirketin satıp alıvını jitkirdi. İkinci urunda Aselsan var. Şirket Türkiye'nin barlık harbi ülkeleri için radarlar, elektron soğuş sistemaları hem elimte işlenmelerin jitiştire. Yerminkede bir neşe yoңa innovasyonu tanıttılar. Goksur velisi harbi küymelerini havadan kilüşe kinkırlı korkunuştan saklauşı dengiz saklanu raketa sisteması. Derin göz 100L-300 su astı aparatı zor vazifalarda su astı operatsiyaları için proyektlandı. Cenk 350N harbi kuymeler için yasalgan 360 derecelik küp vazifalı dengiz radarı. Aselsan şulay foton detektorlar hem smart harbi kirek-yaraklar kebek aldığınғы texnologiya işlenmelerge 600 milyon dollardan artık investitsiya kirdi. Şulay 2024'te aşıklangan Türkiye'nin yoңa milli hava saklanu sistemasi kuruş gümbezinin tüp komponenti.
Aviasiya өлкәсендә Төркия авиациясы һәм галәм сәнәгате дә мөһим актер. Пилотлы һәм кешесез платформаларда бролаклардан алып хәрби очкышларга кадәр эшләнмәләре бар. Төркия авиациясы һәм галәм сәнәгатенең тәэсир итүче портфолиосында Т-129 атак бролагы, Хюркуш исемле белем бирү һәм җиңел һөҗүм очкычы, Анка кешесез һава аппаратлары бар. Ләкин асыл эшләнмәсе 2028 елда танытылуы планлаштырылган һәм потенциаль экспорт базарларының игътибарын җәлеп итүче 5нче буын яшерен хәрби очкычы Каан. Рокетсан исә ракета өлкәсендә остаз. Эшләнмәләрен төрек кораллы көчләре һәм бар дөньяда төрле илләр куллана. Ярминкәдә Рокетсан 6 яңа системаны танытты. Булар арасында зур дулкынлану тудырган гипертавышлы баллистика ракетасы да бар. Озынлыгы 10 метр булган Тайфун блок 4-нең ким дигәндә 1000 чакрым ераклыктан һөҗүм итә алачагы фаразлана. Гипертавышлы ракеталар тавыш тизлегеннән 5 тапкырга тиз бара ала. Рокетсан шулай ук су астыннан очыртылучы Атмаджа ракетасының капсулалы версиясе Акатыны һәм Төркиянең беренче һава ракетасы Gökboru'ны танытты. Gökboru ерак араларда югары тизлек һәм энергияны саклап дошман очкычлары өчен бик киң качып котылу мөмкин түгел зонасын булдыра. Моннан тыш Әрән исемле күп максатлы камикадзе дрон, 300 баллистика ракета системасы һәм Шимшек 2 кечкенә яршын җибәрү аппараты да танытылды. Җир өсте транспорт чаралары өлкәсендә лидер БМЖ ширкәте ярминкәдә 3 яңа хәрби транспорт чарасын танытты ул. Туран 4 исемле йөк һәм персонал ташый торган күбәле машина, күп тәгәрмәчле күбәле Зәйбәк 8/8 коткару чарасы һәм танк ташучы техникалар. Шулай ук яңа күп тәгәрмәчле Алту 8/8 күбәле сугыш машинасын танкларны аулаучы дип атадылар. Ширкәт мөһим бер проектта күптәннән көтелгән Төркиянең беренче җирле сугыш танкы Алтайның тәмамлана баруын ачыклады. Икенче мөһим ширкәт булган Otokar чит илләрдә һәм Төркиядә яңа күбәле транспорт чаралары белән алгарыш тәэмин итә. Диңгез өлкәсендә СТМ ширкәте игътибарны җәлеп итә. 2025 халыкара саклану сәнәгате ярминкәсендә Төркиянең беренче җирле җиңел һөҗүм көймәсе моделен таныттылар. СТМ шулай ук 2024 елның декабрендә Португалия флоты өчен 2 судно төзү килешүенә кул куйды. Шәхси тармак кына түгел, Төркиянең милли саклану министрлыгына бәйле тикшеренү һәм камилләштерү үзәге дә ярминкәдә 2 яңа һава бомбасын танытты. Газап Төркиянең беренче һәм иң көчле атом төш булмаган һава бомбасы 970 килограммлык сугыш башлыгына ия һәм F-16дан ыргытып була. НЭП-2 ГОСта 970 килограмм авырлыкта үз өлкәсендә иң яхшы булуы дәгъва ителгән сыйыныр урынны тишә торган бомба. Сынап карауларда С-50 төрендәге бетонны 7 метрга тиште. Бу бетон исә атом төш станцияларын саклаучы бетоннан 3 тапкырга ныграк. Чагыштырып карасак, АКШның сыйыныр урынны тишүче бомбалары С-35 төрендәге бетонны 2 метр 40 сантиметрга тишә ала. Бу глобаль популярлыкның сәбәбе нәрсәдә соң? Төркиянең саклану эшләнмәләре сугышта сынап каралды. Чыгым ягыннан нәтиҗәле һәм тиз тапшырыла. Бар дөньяда таләп күрүче үзенчәлекләр булар. Төркия моннан соң Европалы берлектәшләрен критик саклану системалар белән тәэмин итә. Бу ихтыяҗ Украинадагы бәрелеш белән тагын да артты. Албания, Польша һәм Румыния кебек НАТО әгъзалары хәзердән үк Төркиянең кешесез һава аппаратларын хәрби инвентарына кертә. 2024 елның азагында Otokar ширкәте Румыния белән 1000нән артык җирле Кобра 2/4x4 исемле транспорт чарасы да кергән килешүгә кул куйды. Төркиянең саклану тармагы алучыдан җитештерүче һәм зур экспортчы хәленә килде. Ил үз двигательләрен, сенсорларын һәм интеграция сәләтләрен үстерергә дәвам иткән саен саклану сәнәгате хәрби базарларда көндәш булачак һәм шартларны билгели алачак кебек күренә. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшы тезмәбезнең бүгенге чаралышында күп кутуплы дөньяда Төркиянең балансызлыгы Эрдоган Шанхай саммитында темасын карап чыгарбыз. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипек әзерләде. Шанхай хезмәттәшлеге оешмасы халыкара дәрәҗәдә үсүче берләшмә
буларак игътибардан җәлеп итә. Ул Кытай һәм Русия җитәкчелегендә 2001 елда төзелә һәм башта террорчылык, сепаратизм һәм экстремизмга каршы көрәштә хезмәттәшлек итү максатын күзәтә. Тик вакыт узган саен сәяси, икътисади, мәдәни һәм хәрби чаралары арткан күп яклы оешмага әверелде. Бүген Шанхай хезмәттәшлек оешмасы Кытай, Русия, Һиндстан, Пакистан, Иран, Казакъстан, Кыргызстан, Таҗикстан, Үзбәкстан һәм Беларустан торучы 10 әгъза илгә ия. Моннан тыш, Монголия һәм Әфганстан күзәтүче статусында. Әгъза илләрнең тулаем халык саны дөньяның якынча 40%-ын, икътисадлары исә глобаль тулаем эчке продуктның 30-34%-ын тәшкил итеп, шактый җитди авырлык барлыкка китерә. Төркия 2012 елдан бирле Шанхай хезмәттәшлек оешмасында диалог партнеры статусы белән җыелышларына чакырыла һәм фикерләрен белдерә. Тик карар чыгару, карар кабул итү механизмына рәсми рәвештә кертелми. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның күптән түгел Кытайның Чанцзин шәһәрендә оештырылган 25-нче дәүләт башлыклары шурасы саммитында мактаулы кунак буларак катнашуы оешманың Анкарага биргән әһәмиятен тагын бер кат күрсәтте. Эрдоган чараның киңәйтелгән утырышында чыгыш ясады. Моннан тыш, Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпин һәм башка лидерлар белән ике яклы очрашулар үткәрде. Төркиянең Шанхай хезмәттәшлек оешмасы белән мөнәсәбәтләре баланс сәясәтенең бер өлеше буларак күрелә алына. Анкара Көнбатыш иттифакларында торуы белән бергә Көнчыгыш белән мөнәсәбәтләрен үстерүне максат итеп куйган күп яклы дипломатия алып бара. Шуңа күрә дә Илбашы Эрдоган саммит вакытында Кытайның People's Daily газетына язган мәкаләсендә Төркиянең тышкы сәясәтенең нигезенең ышанычны үстерү, диалог каналларын ачык тоту һәм кризисларны шешүгә таянуын ассыклады. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган узган ел Самаркандта узган Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммиты ахырында ясаган белдерүендә илнең берләшмәгә тулы әгъза булу максатын ачык рәвештә әйтте. Төркиянең НАТОда торуы һәм Авропа берлегенә намзәт булуы күп еллар аның иминлек һәм икътисади мәнфәгатьләренә хезмәт итте. Тик ахыргы чорда Төркия белән Көнбатыш арасындагы мөнәсәбәтләрдә булган киеренкелекләр Анкарада альтернатив юллар эзләргә тора. АКШның Суриядә террорчы оешма ПККның дәвамчысы булган ЕПГгә ярдәм итүе, 2016 елда булган төнтәрелеш омтылышыннан соң Көнбатыштан көтелгән тракташлекнең күрелмәве, F-35 проектыннан чыгарылуы шикелле вакыйгалар Төркия җәмәгатьчелегендә күп яклы тышкы сәясәт кирәклеген аңлауны арттырды. Бу атмосферада Шанхай хезмәттәшлек оешмасы Төркиягә Көнбатышка бәйле булмыйча да, халыкара аренада үз сүзен әйтә алачак, яңа бүлектәшләр табачак вариант тәкъдим итә. Төркия ике фронтта да сөйләшә алучы, арадашчылыкка сәләтле сирәк илләрдән берсе буларак Шанхай өстәлендә өстенлеккә ия. Шанхай хезмәттәшлек оешмасында тулы әгъза булу белән Евразиядә карар чыгару, карар кабул итү барышларына турыдан-туры катнашу Анкараның тавышын һәм тәэсирен арттырачак. Берләшмәнең киләчәге белән бәйле юл карталары билгеләнгәндә Төркия үз сүзен әйтә алса, террорчылыкка каршы көрәш, энергия маршрутлары юнәлешләре, сәүдә уңайлыклары мәсьәләсендә ил мәнфәгатьләрен тагын да яхшырак яклый алыр. Шул вакытта тулы әгъзалык юлында кайбер авырлыклар һәм рисклар да бар. Иң башта НАТО белән бәйле булуы. Шанхай хезмәттәшлек оешмасы никадәр генә НАТОга каршы иттифак булмаса да, аның эчендә альянсны дошман итеп күрүче Русия бар. Кытай да АКШ белән глобаль көндәшлек хәлендә. Тулайым алганда, Төркиянең Шанхай хезмәттәшлек оешмасына керүе, Көнбатышта күчәрдән тай булу төшенчәсен арттырырга һәм Төркиягә карата ышанычның җимерелүенә китәргә мөмкин. Бу исә үз чиратында
AQShның санкцияларын кін үзәгенә кую яйсен. Авропа Берлеге белән булайда проблемалы булган мөнәсәбәтләрне тагын да суыту ихтималын көчәйтә. Шанхай хезмәттәшлек оешмасында карарлар бер тавыштан алынганда, Төркиянең бик сизгер тышкы сәясәт мәсьәләләрендә Кытай яисә Русия белән бер үк фикердә булмавы көтелә алына. Әйтик, уйгырлар проблемасы яисә Кырымны аннексияләү шикелле темаларда, мәсьәләләрдә Шанхай платформасында сүзсез калуы Төркиянең абруен төшерергә мөмкин. Шул сәбәпле Анкара тулы әгъзалык адымы ясаганда суверенлек, мөстәкыйльлек хукукларын саклаучы сыгылмалы дипломатия алып барырга мәҗбүр булачак. Йомгаклап шуны әйтергә мөмкин. Эльбаш Эрдоганның Тяньцзин шәһәрендә оештырылган 25-нче Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммитында катнашуы Төркиянең күп катыплы дөнья күзаллавына биргән әһәмиятен чагылдыручы стратегик адым. Анкара бер яктан НАТО берлектәше буларак көнбатыш белән мөнәсәбәтләрен дәвам итә. Икенче яктан Шанхай хезмәттәшлек оешмасы шикелле Авразия мәркәзле берләшмәләрдә урын алып, яңа дөнья тәртибен эзләүдә глобаль актер булуына максат итеп куя. Тяньцзин саммитында ассызыкланган төбәк тотырлыгы, энергия иминлеге һәм мәдәният таяныч темалары Төркиянең үз өстенлекләре белән туры килә. Эрдоган чара кысаларында уздырган шашуларда Көнчыгыш Төркистаннан якын Көнчыгышка кадәр сузылучы мөһим мәсьәләләрне көн тәртибенә чыгарды. Моннан тыш, Кытай белән бер-беренә хөрмәт һәм ике якның да утуына нигезләнгән мөнәсәбәтләрне тирәнәйтергә ышандырды. Әлбәттә, Төркиянең каршысында сизгер баланс йөреше бар. Көнбатыш иттифаклары белән Авразия арасындагы бу баланс усталык белән алып барылырга тиешле авыр дипломатик процесс барыш. Тик Анкараның ахыргы елларда алып барган тышкы сәясәте бу балансны шактый алачагын күрсәтә. Төркия үзен Киев белән Мәскәү арасында арадашчы булып, кире булганда Русиядан С-400 системасы алучы, Кытай белән сәүдә рекордын ясап, шул вакытта уйгырларның кыйныкларын әйтүче актер итеп танытты. Бу күп яклы позиция дөньяда көч баланслары капат билгеләнүче чорда Төркиягә тиңсез геосәяси сыгылмалылык бирә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипекнең күп катыплы дөньяда Төркиянең баланс эзләве Эрдоган Шанхай саммитында язмасын тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз.
Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.